Сезнең балалар сезнеке түгел инде. Олар яшәешнең үз-үзен кайгыртуыннан туган балалар. Һәр чак яныгызда булсалар да, сез аларга хуҗа түгел. Сез аларга мәхәббәтегезне бирә аласыз, әмма уй-фикерләрегезне тага алмассыз. Чөнки аларның үз фикере бар. Сез тәннәренә төяк бирә аласыз, әмма җаннарына түгел. Чөнки аларның җаны иртәгәсе көннең төягендә яши. Сез анда хәтта хыялларыгызда да була алмыйсыз. Сез аларга охшарга тырышырга мөмкин, әмма аларны үзегез кебек итәргә омтылмагыз. Чөнки тормыш кирегә акмый, кичәге көндә тукталып калмый. Сез җәя, балаларыгыз ук. Алар алга таба оча. Укчы угын шиксезлек юлында максат күреп ата. Сезне уклары тиз һәм ерак шарлык итеп бөгә. Укчы кулында җәя булу сезнең өчен шатлыкка әйләнсен иде. Бүген җир шарында яңа кешелек буына яралып килү турында еш ишетергә туры килә. Кайбер галимнәр фикеренчә, без гаҗәеп эволюция күчеше чорында яшибез. Сәйер сәләтләргә ия булган балаларның көннән-көн ешрак туы нәкъ менә шул хакта сөйли. Баксаң, мондый балалар башкалардан ауралары белән аерыла икән. Аура кешегә хас үзенчәлекле биякыр. Әмма аның яктылык тышчасын бик сизгер кешеләр генә күрергә сәләтле. Америка экстрасенсы Нэнси Энтеп беренчеләрдән булып соңгы елларда туган балаларның ауралары гадәти стандартлардан кискен аерылып торуына игътибар итә. Аларның арасында куе зәңгәр төс, индиго төсенең өстенлек итүен күреп ала. Нәкъ менә шул сәбәпле сәйер сәләтләргә ия балаларны индиго дип атый башлыйлар да инде. Икенче төрле аларны 6нчы раса вәкилләре, яктылык балалары, йолдызлы балалар, космос аңлы балалар дип тә йөртәләр. Узган гасырда барлыкка килгән бу феноменга карата фикерләр төрле. Күпләр индиго балалар барлыгына ышанмый. Әлеге феноменны миф һәм авыр холыклы балаларны тәрбияләүдә килеп туган проблемаларны акларга маташу дип атый. Шуңа да карамастан, кешене өйрәнүче психологлар һәм башка белгечләр мондый үзенчәлекле балаларның булуы турында зур ышаныч белән белдерә. Аларны өйрәнә һәм бу хакта китаплар яза. Алар китергән статистикага ышансак, бүген дөньяга килүче һәр 10нчы бала индиго. Шулай да индиголар башка балалардан тагын кайсы сыйфатлары белән аерыласың? Бүгенге көндә әлеге үзенчәлекле балаларны аерырга мөмкинлек биргән билгеле бер түгел фәнни критерийлар юк. Индиголар табигать табышмагы булып кала бирә. Иң беренче чиратта галимнәр аларның абсолют иммунитеты, ширләргә югары каршы туручанлыгы хакында сөйли. Индиго феномена балаларда 2-3 яшьтә беленә башлый икән. Алар бер урында утырып торудан катгый рәвештә баш тарта. Игътибарларын бер шөгыльгә генә юнәлтә алмый, башкача уйлый һәм эшли. Әмма мондый балаларны нәрсәдә булса чынлап торып кызыксындырса, ул бу эшне җаны тәне белән бирелеп башкара. Белгечләр яктылык балаларының бавыры теләсә нинди ризыкны эшкәртергә сәләтле булуы, баш миләренең 2,5 шарыда бер тигез дәрәҗәдә үсеш алуы турында да сөйли. Яңа буын балалары феноменаль сәләтләре белән таң калдыра. Гадәттә, әйләнә-тирәне танып белгәндә, алар эчке сиземләү көче, ягъни интуицияга таяна. Галимнәр индиго балалар катнашында күп санлы тестлар үткәреп караган һәм аларның акыл үсешенең гаҗәеп дәрәҗәдә югары булуын ачыклаган. Тикшеренүләр күрсәткәнчә,
аларның ми эшчәнлеге яшьтәшләренекә караганда 5 тапкырга көчлерәк икән. Индигаларның кайберләре китапны ачмыйча да укый алса, икенчеләре күз карашы белән алюминий кашыкларны бөгәргә сәләтле. Бу төр бәләкәчләр 4 яшьтә инде фикерли белә, үзләрен лидер дип саный. Индигалар компьютерлаштырылган балалар дисәк тә ялгыш булмас. Шул сәбәпле алар күпчелек очракта хискә түгел, акылга буйсына. 3-4 яшьтә үк компьютерны өлкәннәргә караганда да яхшырак белә. Америка психологлары мондый төр үзенчәлекле балаларның 1 секунд эчендә 10 кызыклы әйбер яки күренеш турында уйлый алу сәләте хакында әйтә. Индигаларны башкалардан айырып тора торган тагын бер сыйфат бар. Алар дөнья төзелеше, башка планеталардагы тормыш турында сөйләргә ярата. Күңелле бергә бару болыннардан, кырлардан һәм урманнардан, күңелле бергә җырлау безнең белән, сезнең белән, дуслар белән. Җырла син дә безнең белән сандугач кайын, ишетсеннәр урман кырлар сине дускаем. Әйдә кушыл бергә җырлыйк барсын тын калсын, яңгыратыйк шат җырларны җиргә мантылсын. Күңелле бергә бару болыннардан, кырлардан һәм урманнардан, күңелле бергә җырлау безнең белән, сезнең белән, дуслар белән. Таң атканда, төн туганда җырлыйк бергәләп, каеннарда кушылсыннар гел һәм күбәләк. Әйдә кушыл бергә җырлыйк барсы тын калсын, яңгыратыйк шат җырларны җиргә мантылсын. Күңелле бергә бару болыннардан, кырлардан һәм урманнардан, күңелле бергә җырлау безнең белән, сезнең белән, дуслар белән. Без барасы озын юллар алда күренә, тамчыларда җырлый салават күперенә. Әйдә кушыл бергә җырлыйк барсы тын калсын, яңгыратыйк шат җырларны җиргә мантылсын. Күңелле бергә бару болыннардан, кырлардан һәм урманнардан, күңелле бергә җырлау безнең белән, сезнең белән, дуслар белән. Күңелле бергә бару болыннардан, кырлардан һәм урманнардан, күңелле бергә җырлау безнең белән, сезнең белән, дуслар белән. Үткән гасырның соңгы елларыннан балаларга моңа кадәр сирәк очрый торган диагнозлар куя башладылар. Мәсәлән, гиперактивлык һәм игътибарлык җитмәү синдромы. Мондый балалар начар укый, еш алдаша, иркенлек яраталар, тәртипне исәпкә алмыйлар, бер кемнән дә бер кайчан да курыкмыйлар. Аларны шушы көнгә кадәр гадәттәгечә амфетаминнар, психостимуляторлар белән дәвалыйлар. Беренче карашка бар да дөрес кебек. Тик тормас, тыңлаусыз балаларга чыннан да тынычландыргыч дарулар бирәләр. Соңгы елларда игътибарлы табиб һәм педагоглар бу балаларның тискәре холыкларында искиткеч яхшы сыйфатларның күп булуын ачыклады. Бу гадәти булмаган күренеш. Аларда үзара сыеша алмый торган сыйфатлар күп. Мәсәлән, начар билгеләргә укучы баланың тест нәтиҗәсе башкаларныкы белән чагыштырганда күпкә югарырак. Дәрестә тик утырмаганнарны интеллектуаль уеннардан айырып алып булмый.
каты бәгырьле булса да, көчсезләргә ярдәм итәргә ашкынып тора. Алдашырга ярата, тик күп кенә фантазияләрендә чын дөрестлек. Бу балаларның гомум кабул ителгән тормыш китабына керергә теләмичә, үзләренчә яшәргә тырышулары ачыкланды. Исбатламыйча нигез итеп алынган фикерләрне һәм теләсә нинди шартларда да бер ничек тә үзгәрми торган хакыйкать буларак кабул ителә торган кагыйдә, кануннарны, кыскача әйтсәк, постулатлар белән догмаларны исәпкә алмый ул. Искә алсаң, алар искитмәле нәрсәләр турында сөйлиләр. Мәсәлән, үзләренең моңа кадәр яшәп киткән тормышы турында, хайваннарның телен аңлавы хакында. Төшләре дә аларның һәр вакыт алдан нидер искәртеп тора. Бу балаларның кайберләре кешенең уенда укый ала, биякырын тоя, эчке кичерешләрен сизә. Дөрес, бөтен индигалар да бер төрле булмый. Бу феноменны өйрәнгән Америка психологы Лик Кэрролл мондай сәер балаларның 4 төрен аерып күрсәтә. Беренчеләре гуманистлар. Бу төр индиго балалар киләчәктә табиб, укытучы, юрист, диңгезче, эшмәкәр булырга мөмкин. Алар гиперактив һәм аралашучан. Һәр кем белән уртак тел табарга сәләтле. Концептуалист индигалар исә яшь кына инженер, архитектор, дизайнер, астронавт һәм хәрбиләр булып үсеп җитәләр. Өченче төр рәссамнар. Бу балалар башка индигалардан күпкә хисле һәм иҗатка хирыс булулары белән аерыла. Алардан киләчәктә дахи иҗатчы чыгарга мөмкин. 4нче төр яңа буын балалары барлык фаза киңлекләрендә дә яши ала. Булары җиргә яңа фәлсәфә, дин алып килешеләр. Мондый балалар кечкенәдән үк күпне белә. Индигалар бөтен дөнья буйлап таралган. Мисалга, Нью-Йоркта яшәүче Джон Брайан музык мәктәбенә йөрмәсә дә, 5 яшендә үк нота таныган. Җырлар һәм аларга аранжировкалар яза башлаган. Әти-әнисе музыка мәктәбенә бирергә уйлагач, Джон киреләнгән. Аны берничек тә мәҗбүр итә алмаганнар. Соңрак Джон 2 компакт дискка чыгарырлык музыка язган. Продюсер табып, аның белән килешү төзегән һәм үзенең беренче гонорарын әти-әнисенә алып кайтып биргән. Япониядагы әйдәп баручы автомобиль дизайны бюросының креатив бүлеген исә 11 яшьлек Якиши Танако җитәкләгән. 2004 елда ул автомобиль җитештерә торган фирма җитәкчесе янына кереп, үзенең сызымнары тупланган альбомны күрсәтә. Шуннан бирле автомобиль дөньясы Якиши күрсәтмәләре буенча үсеш ала. Россиядә дә индиго сыйфатларына ия балалар бар. Моннан берничә ел элек бөтен ил чәч тылымына тагып паровоз өстерәүче Брюс Хлебниковның феноменаль сәләтен телевизор аша күреп ах итте. Дөрес. Бу балалар башкалардан тик тормас, тынгысыз булулары белән дә аерыла. Аларны нәрсә белән дә булса мавыктыру бик авыр. Әмма мондый бала тәҗрибәле укытучы кулына эләксә, аның сәләте тиз арада ачылып китәргә мөмкин. Әлбәттә, индиго баланы тәрбияләү җиңел түгел. Бу үзенчәлекле балаларның һәрберсе үзенә карата аерым бер игътибар таләп итә. Алар тирә-юньдәгеләрнең аңлавына, үзләрен кабул итүләренә мохтаҗ. Кайвакыт мондый балаларның әти-әниләре аларның кирелеге, тик тормаслыгы, авыр холкы белән көрәшә башлый. Нәтиҗәдә, индиго бала үз эшенә бикләнергә, кешеләрдән читләшкән тормыш рәвешенә күчәргә мөмкин. Тирә-юньдәгеләр дә яшь кына аларның сәер сәләтләрен кабул итмичә читкә этәрә. Акыллы булсалар да, мондый балаларга мәктәптә уку, мәктәп программасын үзләштерү авырлык белән бирелә. Чөнки алар белемне кирәк һәм кирәк түгелгә бүлә. Үзләре кирәк түгел дип санаган фәнне алар укудан баш тарта.
ятлау, имтихан бирүдә алар өчен җәза. Индиге балалар тупаслыктан һәм көчләп буйсындырудан каушыйлар. Олыларның аларга шикләнеп каравы, битараф, кырыс булуларыннан мондый балаларның күңелләре кителә, алар авырый башлый. Үз эшләренә бикләнә, төшенкелеккә бирелә, тәртип боза, гиперактивка әверелә. Мөгаллимлеккә хирыс, интуиция, акыл һәм рухның нәрсә икәнен белгән, аңлаган кешеләр индигалар өчен иң яхшы укытучылар. Бу төр балаларга ышаныч, ярату һәм хөрмәт белән караган мөхиттә аларның сәләтләре бик тиз ачыла. Зур уңышларга ирешәләр. Һәр кем белән дуслаша, хезмәттәшлек итәләр. Күп кенә психологлар, эзотериклар индиге балалар кешелеккә яңа, дөрес үсеш юлыннан китәргә ярдәм итү, җир шарына югалган гармонияны кире кайтару өчен туа дип саный. Тагын бала табырга батырчылык итсәм, аның сәләтле булуын түгел, ә гап-гади нормаль мөмкинлекләре уртача булып тууын теләр идем. Ана кешенең бу сүзләре күпләрегезне гаҗәпләндерер. Әмма мине түгел, чөнки нәкъ менә сәләтле укучылар белән эшләүче педагог буларак, аларның үтә дә кыен балалар икәнен беләм. Юк, укыту авыр түгел аларны. Фәннәр җиңел бирелә, белем тиз юга мондыйларга. Ә менә җәмгыятьтә кабул ителгән тәртип нормаларына сыйдыру, стандарт акыллы бала калыбында тоту бик авыр эш. Сәләтле балалар гадәттә асоциаль, җәмгыятькә яраклашмаган була. Ата-аналарына иң күп проблема тудыручылар да, тормышта барысыннан да артык кыйналучылар да алар. Нәрсә дә соң сәләтле балаларның бәләсе? Беренчедән, алар өчен авторитетлар юк диярлек. Балачактан ук үзенең башкалардан аерылып торуын белгән, үзлегеннән дә мәгълүматны җыеп анализлый белгән, теләсә кайсы бәхәстә фикерен дәлилләп җиңеп чыга алган киң эрудициялы үсмер укытучыларга да, олыларга да, яшьтәшләрне дә өстен генә карый. Һәр мәсьәләгә карата үз карашы бар. Үз фикерен яклауда ул үзен дә, якыннарын да аямый.
Гади бала үз сүзен әйтергә кыймый торган җирдә, мондый дахи педагог белән дә, җәмгыять белән дә конфликтка җиңел керә. Уңышсызлыкларны сәләтле балалар бик авыр кичерә. Фикерләренә колак салмауны кимсетүгә тиңли. Шуңа күрә мондый баланың гел янында булып, аңарда кешелек сыйфатларын үстерүгә, коллектив белән уртак тел табуына зур игътибар бирергә кирәк. Дорфа булмау, башкаларны тыңлый, ихтирам итә белү, саксыз сүз белән ялгыш рәнҗетмәү турында гына әйтмим. Кайдадыр өстенлекне башкаларга бирү әле җиңелү түгел, кайчак киресенчә җиңүгә дә тиң икәнен балагызга вакытында аңлата алсагыз, аны тормыштагы күп проблемалардан саклап калыр идегез. Психологларны ярдәмгә чакырырга кыенсынмагыз. Вундеркинд булган очракта ул үзенең нормаль бала, башкалардан өстен түгел, бәлки аерым бер өлкәдә калганнардан бераз көчлерәк кенә булуын белеп үсәргә тиеш. Уңышлары өчен мактап торсагыз да, артык үсендермәскә тырышыгыз. Сез күтәргән бийеклектән тормыш чынбарлыгы бик ерак булып чыкмасын. Икенчедән, алар үзләренең индивидуальлекләрен һәр даим исбатлап торырга мәҗбүр. Тышкы кыяфәттән башлап, үз үзен тотышындагы сәерлекләргә кадәр мондый баланың кабатланмас шәхес булуы турында сөйли. Игътибар, соклану, шәхесенә ихтирам тапмаган очракта бала мине беркем аңламый дип үпкәләп, үз-үзенә йомыла, эчке дөньясына бикләнә, депрессиягә бирелә. Инде үзен аңлый торган аудитория эзли башлый. Гадәттә ул аны урамда таба. Бүгенге неформаллар гадәти кыса формаларга сыймаучылар арасында матур гаиләләрдә үскән сәләтле, яхшы укучы, әйбәт тәрбия алган балалар күп. Кемдер тәти кыз образыннан туеп, урамга үзен ясарга килә. Кемдер шәхесе сыйыша алмаган стандарт кысалардан арынып, күкрәк тутырып хөррият суларга тели. Кемдер интеллектуаль яктан яшьтәшләрен күптән узып китү сәбәпле монда үзенә кызыклы дуслар эзли. Сәләтле балаларга гел яңадан-яңа мәгълүмат, тәэсир кирәк. Мәктәптә укулар бетеп, каникуллар башланган вакытта яңа тәҗрибәне урамда эзләү ихтималы бигрәк тарта. Урам тәэсире эссез узмый. Соңнан баланы җыеп алу бик кыен. Хәтта мөмкин дә булмаслык эш. Балагызга кызыклы шәхесләр белән аралашу, яңа җирләр күрү мөмкинлеген тудырга тырышыгыз. Файдалы шөгыльләр табыгыз. Өченчедән, алар бик нечкә күңелле булуларына карамастан, көчле һәм кыю шәхесләр. Башкалардан аерылып торучыларны, җилгә каршы баручыларны гомергә өнәп бетермәгәннәр. Шул ук диссидентлар, стилягаларны гына искә төшерегез. Әледән-әле җәмгыять белән конфликтка керү, үз позицияларын яклау аларны чыныктыра. Моңа кадәр ярый-ярамыйны ныклап үзләштермәгән булса, үсеп җиткәч аларны гадәти кайыш тәрбиясе белән дә, кеше ниятер белән дә тыеп булмый. Шул ук вакытта мондый балалар хисчән, эмоциональ яктан тотырыксыз. Юк кына сүзегез дә көтелмәгән нәтиҗәләргә, баланың өйдән үк чыгып китүенә дә китерә ала. Балагыз үзен инде мөстәкыйль шәхес дип саный башлаган икән, бәхәскә кермәгез, тавыш та, кул да күтәрмәгез. Андый чакта иң дөресе аның белән олыларча тыныч кына сөйләшү, теге яки бу адымның нәтиҗәләрен аңлату, өлгергән шәхес икәнен танып, киләчәк язмышы өчен җаваплылыкны үзенә йөкләү. Иң мөһиме, баланың тормышы белән һәр даим кызыксынып тору, дуслары белән уртак тел табу, төрмә сакчысыннан иң якын дустына, киңәшчесенә әйләнү. Өйдә барыбер бикләп тота алмассыз.
клубларга, концертларга да йөрсен. Ләкин кая барса да ул сезнең яратып, борчылып көтеп торуыгызны исендә тотсын. Синсез үземә урын таба алмыйм. Сагынам, борчылам дип узатыгыз. Каршылагыз, шылтыратып хәлен белешеп торыгыз. Мондый балаларның үсмер чагын үтү, сират күперен кичү белән бер. Ялгыш адымнардан Ходай үзегезне дә, балаларыгызны да сакласын. Инде кичкәч күрерсез, авыр балалардан алтын балалар үсә. Шин дуслык була, гомергә берәү, гөлсине яны, җилләр, яңгырлар, шатлыгын уртаклаш, дусине ташламас, менә шундый булачын якын дуслар. Шатлыгын уртаклаш, дусине ташламас, менә шундый булачын якын дуслар. Үпкәләшсәк тә, без килешсәк тә, әйтерләр безгә аермас дуслар. Көн димәстән тимәс, дусине онытмас, менә шундый булачын якын дуслар. Көн димәстән тимәс, дусине онытмас, менә шундый булачын якын дуслар. Дустың һәр вакыт килер ярдәмгә, юлда арысан, буталса уйлар. Син кирәгел аңа, кайгыда, шатлыкта, менә шундый булачын якын дуслар. Син кирәгел аңа, кайгыда, шатлыкта, менә шундый булачын якын дуслар. La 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 la. Син кирәгел аңа, кайгыда, шатлыкта, менә шундый булачын якын дуслар. Син кирәгел аңа, кайгыда, шатлыкта, менә шундый булачын якын дуслар. Индиге яңа буын балалары турында бик күп сөйлиләр, күп язалар, фильмнар төшерәләр, китаплар чыгаралар. Яндекста мәсәлән, кем ул Индига дигән сорауга миллионнарча җавап чыга. Хәзерге балалар элекке кебек түгел, башка дип башлады ул сүзен ВКонтакте сәхифәсендә. Апамның 8 яшьлек улы турында сөйләшә идек. Ә бер көнне беләсеңме нәрсә диде? Сез хаклы түгел һәм гомумән минем белән андый тонда сөйләшмәгез дип авызны япты. Ул безнең сүзне тыңламый. Теләмәсә ашарга да утыртып булмый. Юк, ул өстәл артына килеп утыра. Ярар, күңеле булсын иде дигән кебек. Кашык белән уйный, турып йөреп килә. Суыткычны кат-кат ачып карарга мөмкин. Ризыкка исә кагылып та карамый. Ә ярты сәгатьтән печенье салынган савыт юкка чыга. Бүлмәсенә алып кирип киткән. Ә үзе көн компьютер каршында утыра. Интернетта йөзә. Виртуаль уеннар уйный. ВКонтакте кебек социаль сәхифәләрдә аралаша. Ул вакытта апамны бер генә җөмлә белән юаттым. Яңа буын балалары шундый инде. Чыннан да ул туганда ук бераз сәеррәк иде түгелме соң? Күзләрендә өлкәннәргә хас уйшанлык, җиттилек бар иде. Теле ачылыга планеталар масштабындагы проблемалар, яшәү мәгънәсе турында сөйли башлады. Сорау арты сорау яудыра, ялгызлыктан курыкмый. Кечкенәдән җаваплылык хисе бар. Гаделлек эзли. Гаделсезлекне бик авыр кичерә. Ышаныч, ярату аның өчен төп таләпләр шушы. Мәктәптә кайбер фәннәрдән 5-легә генә укый. Кайбер дәресләргә йөрүдән баш тарта. Компьютер белән син дип сөйләшә.
күп нәрсәдән хәбәрдар. Каян белә? Кем өйрәткән? Мәктәптә кызык түгел бармын дип идәтә. Инглиз телен өйрәнәсем килә дип репетитордан өстәмә дәресләр ала башлады. Күпмедер вакыттан соң аны ташлады да грек-рим көрәшенә йөрергә кереште. Бу мавыгы озакка барырмы? Әлегә билгесез. Укытучылар исә аның игътибарсызлыгыннан зарлана. Дәрес алып барырга кымайчаулый диләр. Шул ук вакытта таланты барлыгын да таныйлар. Ә ул индигә түгелме икән соң? Ләкин индига балалар һәм аларның аура төсе турында күпме генә сөйләмәсеннәр, бу әле фәнни яктан дәлилләнмәгән. Шул ук вакытта фән дөньяга яңа буын балалары килүен таный. Кыскасы, өйрәнә генә әле. Кайчандыр сәерхан, исемсез курчак иде, миңа кибеттә хәтта күз салмады бер кем. Хәзер минем хәл башка, исемем Чебурашка, дусларымда янәшә, кул биреп күрешә. Хәзер минем хәл башка, исемем Чебурашка, дусларымда янәшә, кул биреп күрешә. Башта һич җай килмәде, шундый чакларым булды, хәтта туган көнемә бер кем дә килмәде. Хәзер мин генә беләм, дустым искитәрлек. Бу дөньяда мин белгән иң яхшы крокодил. Хәзер мин генә беләм, дустым искитәрлек. Бу дөньяда мин белгән иң яхшы крокодил. Хәзер минем хәл башка, исемем Чебурашка, дусларымда янәшә, кул биреп күрешә. Хәзер мин генә беләм, дустым искитәрлек. Бу дөньяда мин белгән иң яхшы крокодил. Бу дөньяда мин белгән иң яхшы крокодил. Феноменга килгәндә, хәзерге балалар рухи үсеш ягыннан артта кала. Монысы хак. Кызганычка каршы бүген гомуми вазгыять шундый. Чөнки балалар акыл эшчәнлеге белән күбрәк шөгыльләнә. Алар компьютер уеннары белән мавыга, көннәр дәвамында социаль сәхифәләрдә утыра, күзгә күз аралашмый. Нәтиҗәдә җан үсеше акрыная. Хәзерге заман социаль чынбарлыгы башка таләпләр куя. Бүген балалар үзара яки тере җан ияләре белән аралашуга караганда машина тирәсендә күбрәк кайнаша. Яңа буын балалары теләсә кайсы техника телендә син дип сөйләшә. Дөньяны клавиатура төймәләре аша танып белә. Шәхсән мин үзем интернет революция ясады дип саныйм. Бүгенге көндә гомумән халыкта ярсу, тиз кызып китү күзәтелә. Ул невротизация дип атала. Бу нәрсә белән бәйле соң? Техника аның мөмкинлекләре көннән-көн киңәя. Бер танышым еш кына интернетта булмаган тагын нәрсә белән шак катыра аласың син дип шаярта. Мәгълүмат агышының шикләре юк. Нәрсә ярый, нәрсә ярамый дигән шикләр дә бетте. Элек безне тыңларга һәм ишетергә өйрәтәләр иде. Хәзер ничек итеп балаларны барысында ишетмәскә, тыңламаска өйрәтергә? Мәсәлән, бала белән кибеткә килеп керүгә, андагы бөтен товар күләме, реклама аның игътибар үзәгенә эләгә. Күзләр йөгерешә башлый. Без өлкәннәр бу кадәр мәгълүматны кабул итәргә акрынлап өйрәндек. Балалар өчен ул күктән төшкән кебек.
Буларның барысын да күрмәскә, ишетмәскә, мәгълүмат хаосында югалып калмаска, әһәмиятне ягыннан иң кирәклесен айырып ала белергә өйрәтергә кирәк. Чөнки мәгълүмат агышы шул кадәр көчле ки, аң аны кабул итеп бетерә алмый. Гиперактивлык, игътибарсызлык шуннан килә. Болашакта безгә бер уенчык алсалар, ул вакыйга була иде. Ә хәзерге балалар бетмәс-төкәнмәс уенчык арасында уйнардайын таба алмый. Бу атнада мәктәптә медвежонок конкурсында катнашты. Беренче 10 минутта бөтен мәсьәләләрне шишеп бетергән дә, калган вакытта тик утырган. Район буенча 2нче урынны алган. Укытучылары интеллект коэффициентын тикшергәннәр. 110 балл җыйган. Минем балам шушы яшендә үземнән акыллырак булып чыга. Хәзер миңа нишләргә соң инде аның белән дип язды апам. Мин тагын интернетка кирип киттем. Энемнең 110 баллы әллә ни гайре табигый хәл түгел икән бит. Ягъни Россиянең зур шәһәрләрендә яшәүче мәктәп укучыларының 50-55% 115 балл җыя. Россия Мәгариф академиясе тикшерүләре мәгълүматларыннан. Хәзер инде IQ түгел, ә EQ, эмоциональ интеллект турында күбрәк сөйлиләр. Нәкъ менә мәгълүмат агышының масштаблары арту сәбәпле, сәбәп-нәтиҗә бәйләнешенә корылган мантык буенча яшәү. Вакыттан артта калу дигән сүз. Хисләреңне аңлап, алар белән идара итә алу эмоциональ интеллект дип атала. Заман кешеләрдән югары дәрәҗәдәге IQ таләп итә. Эмоциональ өлкә интеллектуаль хәзер. Кеше үз мөмкинлекләренең бу ягында файдалана башлады. Шунысын да әйтергә кирәк. Югары IQ-лы кеше югары IQ-лыга караганда зоррак уңышларга ирешә. Бу социаль чынбарлыкның үзгәрүе белән бәйле. Балалар яңа чынбарлыкка тизрәк ияләшә, тизрәк адаптация үтә. Ә менә өлкәннәргә нишләргә? Балалардан өйрәнергә. Бу йомырка тавыкны өйрәтә торган заман. Беренчедән, балаларның дөньяны танып белү үзенчәлекләрен истә тотарга кирәк. Яңа буын балалар дөньяны клиплар аша кабул итә дидек. Әгәр бала компьютер уеннарыннан бикүбән икән, аларның шушы виртуаль дөньясын чынбарлыкта булдырырга омтылырга кирәк. Икенчедән, һәр очрак кабатланмас, үзенчәлекле һәм һәр кемнең үзенеке генә. Психологик күзлектән караганда кабатлана торган очраклар булмый. Минем янга виолончельдә уйнаучы бик тә талантлы бер кызны алып килгәннәр иде. Ул кичкенәдән үк төрле конкурсларда катнашкан, бер кычак дипломы бар, нинди генә залларда чыгыш ясамаган. Шул кыз бер көн килеп әти-әнисенә башка уйнамаячакмын дип бу шөгыльнән баш тарткан. Аны үгетләп тә, ачуланып та караганнар, ләкин ризалата алмаганнар. Минем әнә теге кызлар белән тагында атынасым, уйныйсым, йөгерәсем килә дигән. Без уртак фикергә килә алдык. Бу мисал белән шуны әйтәсем килә. Бала ни кадәр генә талантлы булмасын, аның да уйныйсы, йөгерәсе килә. Шуңа да аны үз мөхитеннән айырырга ярамый. Индиге балалар яңа буын килү турында расламаны кабул итәргәме, юкмы? Монысы һәр кемнең шәхси эше. Ничек кенә булмасын, сәер сәләтле балаларның булуы факт. Бүген кайбер әти-әниләр балаларын кабул ителгән идеологик кысаларда тәрбияли. Аның фикеренә кулак салуны кирәк дип тапмый. Индиго феномены бу мәсьәләгә игътибарны арттыру өчен бер этәргеч булып тора. Чөнки һәр бала шәхес. Ул игътибарга, аңлауга һәм әлбәттә яратуга мохтаҗ. Заманалар үзгәрә. Аның белән бергә кешеләр дә. Шуңа да бүген иске тәрбия алымнары, яңалары
хәзерге заман балаларына туры килгән торганнары белән алышына. Без елмайсак, дөнья нурлана. Без елмайсак, безгә күзен кыса кояш. Елмай син очраган һәр кемгә. Шат кизләр һәм елмаю тик булыр юлдаш. Син елмайган арада болытлар бик кара. Шикерткә дә сыздырып бер җырлап ала. Елгалар һәм диңгезләр башланалар иңештән. Дуслык тикелеш йөзләрдән башлана. Елгалар һәм диңгезләр башланалар иңештән. Дуслык тикелеш йөзләрдән башлана. Без елмайсак кырыс болытка. Яңгырларны һәм яшемне ул оныта. Йоклаган урманда уяна. Һәм сузак кулларны улга безгә таба. Син елмайган арада болытлар бик кара. Шикерткә дә сыздырып бер җырлап ала. Елгалар һәм диңгезләр башланалар иңештән. Дуслык тикелеш йөзләрдән башлана. Елгалар һәм диңгезләр башланалар иңештән. Дуслык тикелеш йөзләрдән башлана. Без елмайсак җылы һәр кемгә. Йомшак кына уйнап кына исә җилдә. Елмаю китмәсен йөзләрдән. Яңгырасын барыша тавыклар җирдә. Син елмайган арада болытлар бик кара. Шикерткә дә сыздырып бер җырлап ала. Елгалар һәм диңгезләр башланалар иңештән. Дуслык тикелеш йөзләрдән башлана. Елгалар һәм диңгезләр башланалар иңештән. Дуслык тикелеш йөзләрдән башлана. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез Индиго төсендәге чын барлык исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Сөембикә Рәхмәт Яусын журналларыннан алынды. Һәм Ләйсән Исхакова мәкаләсе кулланылды. Ә инде музыкаль яктан балалар башкаруындагы русчадан тәрҗемә ителгән дуслык турындагы җырлар бизәде.